Зәй районында 1065 кеше коронавирусқа қаршы прививка ясатқан. Тагын 205 кеше прививка ясату өчен чиратка язылган. Алар вакцинаны тиз көннәрдә алачак. 160 кеше икенче дозаны алган инде. Шәһәрдәшебез Атлас Галиәхмәтов иң беренчеләрдән булып вакцина ясаткан. Ул бу хакта фикерләре белән теләп уртаклашты. Якты йөз белән каршы алалар, анкета тутыралар. Нинди шир белән ширләгәнең кызлар, яшь кызлар елмаеп, вакцинация ясап, сине кырыйларына утыртып, телефоныңа язып, узатып калалар. Әйтәләр, абый, әгәр дә алай-булай температурагыз, башка симптом булса, обязательно безгә шалтыратыгыз, без сезгә ярдәм күрсәтәбез дип. Аңа прививка ясату кирәклеген коронавирус белән авырган туганнары әйтә. Алар бик каты авырып, озак хастаханәләрдә ята. Яше дә 65-тән өстә Атлас Нургатай шуңа да район үзәк дәваханәсе регистратурасына шалтыратып, прививка ясатуга алдан языла. Туганнарым ширләде, якын дусларым ширләде. Менә аларга карап, бүгенге көндә аларны жәлләп, үзеңне дә сакларга кирәк, туганнарыңны да сакларга кирәк, дусларыңны да сакларга кирәк. Чөнки без көннең буена кеше белән аралашып, кеше арасында йөрибез. Көтеп алдык, шуның ише возможно, мөмкинлек булганда, Ул форсаттан файдаланып, зәйлеләрне вакцина ясатырга чакыра. Бүгенге көндә республикада 83 мең кеше прививка ясатты. Вакцинация ясатуга Россия дәүләт хезмәтләре бердәм порталы, Татарстан дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталы, бердәм 122 номеры, күп функцияле үзәк, якындагы поликлиникага мөрәҗәгать итеп язылырга мөмкин. Резима Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.